Без туры эфирдә эшлибез. Хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Аны көнчыгыш шигърияте һәм фәлсәфәсе гомумән төрки дөньясының интонацион төзелешенең күп төрлелеге үзенә җәлеп итә икән. Сүзем студиябызның кунагы, композитор, пианист, халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре лауреаты, Россия һәм Татарстан композиторлары берлеге әгъзасы Алсу Саңгатуллина турында. Хәерле көн, Алсу, исәнмесез? Хәерле көн. Бик шатмын, рәхмәт. Без дә бик шатбыз сезне күргән. Чакыру өчен. Иң беренчедән инде әлбәттә без сезне менә бу дебют белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Тамашачаны үтә дә җылы кабул итте сезнең әсәрегезне һәм инде алкышларга күмде. Менә бу Нурлы Казан симфоник поэмасының асылында да менә шушы төрки халыкларга хас булган фәлсәфә ятадыр. Әйе, бар. Аның сюжеты бар, аның төп фикере бар. Һәм шулай берничә сүз әйтәсем килә шул әсәр буенча, чөнки ул бу фестивальдә катнашу ул беренче тапкыр. Һәм әйтәсем килә, симфоник музыка язу ул композитор өчен бик югары белем. Чөнки анда музыка коралларын белергә кирәк, традицияларын белергә кирәк. Үз интонациясын шулай нигезләнеп, шулай икенче төрле яңа әсәр яздырырга. Һәм бу әсәр ул безнең шәһәребезгә, безнең яраткан Казаныбызга багышланган. Анда төп темасы ул ничек әйтим инде, шулай шәһәрне Казан шикелле, Казан сурәте белән күрсәтелә. Ул төп тема һәм нур булып шулай җиде нур килә аңа. Нәрсә инде ул? Бөтенсен дә әйтә алмыйм, ләкин шулай әйтәсем килә, ул Казанның тарихыбыз, ул кешенең ярату, ул хезмәтлек, ул менә кешегә һәм безнең шәһәребезгә бирелгән көч инде. Һәм менә шул тирәсендә бу әсәр безнең тарихыбыз да бай. Һәм шулай киләчәк нурлы, якты вакыт килсен шәһәребезгә, монда иҗады нурлы кешеләр, белемле булсын. Һәм алар бәхетле булсын. Менә шул турында инде бу әсәр. Бик матур, бик теләкләр. Сезгә әйдәгез менә бүленеп, сезнең менә шушы Нурлы Казан симфоник поэмадан кыска гына бер изек тыңлап китик әле, тамашачыларга тәкъдим итеп, бергәләшеп тыңлыйк.